Алар илебезнең 32 төбәгеннән ерак һәм якын чит илләрдән килгән йөзләгән егет һәм кыз бер атна буе Идел елгасы буйлап теплоходта уздырылган татар яшьләре көннәрендә булып, байтак шәһәрләрдә татар җәмәгатьчелеге белән очраштылар, музейларны карадылар. Республикабызның Яшьләр министрлыгы, федераль татар автономиясе һәм Идел яшьләр үзәге оештырган бу чарада төбәкләрдәге milli хәрәкәт активистлары, татар тарихы, milli киемнәр, театр һәм җыр сәнгате, журналистика буенча остаханәләрдә катнаштылар, һәр төрле проектлар һәм грантлар язу серләре белән дә таныштылар. Идел буйлап узган мавыктыргыч һәм файдалы сәяхәттә безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Оештыручыларның әйтүенә караганда, ел сайын узучы бу чарага илебезнең төрле төбәкләреннән килгән дистәләгән егет һәм кыз башта бер-берсен белмәсәләр дә, аерышканда алар инде якын дуслар һәм күптәнге ахирәтләр сыман булып таралышалар. Алар өчен бирде һәркемнең үз сәләтенә һәм зәвыгына карап кызыклы программа тәкъдим ителә. Алар әлбәттә актуаль булырга тиеш. Менә шул чараларның төп идеясы яшьләр үзләренең проектлары, идеяләре белән монда килеп, Беренчедән тәҗрибәләре белән бүлешәләр. Икенчедән монда экспертлар, остазлар катнаша. Һәм алар инде иләренә кайтып шул проектны гамәлгә ашыра ала. Менә Казан белән саубулашып, ерак сәфәргә кузгалыр минутларда килеп җитте. Анда яшьләрне Идел буенда гына түгел, Россиядә дә бик борынгы, кайберләрнең 1000 еллык тарихы булган зур һәм кичкенә калалар көтә. Чабаксар, Түбән Новгород, Кострома, Ярославль шуларның кайберләре. Кайчандыр татар яшьләре көннәрендә катнашкан егет кызларның бүген инде балалары биредә һәм алар менә шушы хәрәкәтне дәвам иттерүчеләр. Миңа калса бу аның иң үзенчәлекле шундый якларының берсе. Мин күптән ишеткән бар, минем дусларым, туганнарым эшләр монда күптән йөриләр. Миңа сөйләр ничек монда кызы икәнлеген. Шуңа мин кызыктым, бу ел инде килергә булдым. Санаулы вакыт тиз уза, шуңа күрә дә төшке аштан соң инде ераклардан килгән делегатлар берничә төркемгә бүленеп татар тарихы, милли киемнәр, театр һәм җыр сәнгате, журналистика, татар теле, кул эшләре һәм шамайлар ясау буенча остаханәләрдә утыра иделәр. Шунсында әйтергә кирәк, монда һәркем үзе теләгәнне сайлап ала, мәҗбүриләү юк. Менә теплоходның музыкаль салонында Татарстанның халык артисты Миңгол ага Галиев вокал дәресләре бирә. Кеше җырлаганда, кеше җырлаганда, җан телендә әйткәндә, ничек сөйләшкәндә, бу минем методика. Миңгол аганың 6 сәгатьлек дәресләре бушка узмаган. Кичке чараларда, һәр төрле иҗади бәйге ярышларда без моңа үзебез дә инандык. Кулына беренче тапкыр микрофон алучылар да тыңлаучыларны хайран калдырды. Егетләрнең байтагы татарча белмәсәләр дә, кайсы гына төбәктән килсәләр дә, биюләре белән дусларын гына түгел, жюри әгъзаларын да таң калдырды. Бигәндә татарча сөйлисе юк бит. Чит шәһәрләрдән килгән делегатлар арасында татарча сөйләшә белүчеләр бик аз. Бу әлбәттә бик тә кызганыч. Якын шәһәрләрдән дә татарча сөйләшүчеләр аз. Шуңа күрә күпчелек очракта чаралар рус телендә алып барыла. Татар телен белмәү бүгенге яшьләр арасында иң зур проблема. Бәлки шуңа күрәдер. Филология фәннәре кандидаты Николай Максимов алып барган татар телен өйрәнү остаханәсе күпләрне үзенә җәлеп иткән. Димәк, яшьләрдә ана телен өйрәнү ихтыяҗы бар. Төбәкләрдә мәктәпләр булмаса, якшәмбе мәктәпләре махсус курслар ачарга кирәк. Иң беренче минем күзгә чалынганы чит төбәкләрдәгеләр алар безнең туган телне бик якын чагына беләләр иде. Аңлаучылар бар, бөтенләй аңламаучылар бар. Миңа килгәннәрнең берсе дә татарча аңламый, сөйләми дияргә була. Икенче көнне кунаклар Иделнең биек ярына урнашкан, Казан сыман үз кирмәне булган Түбән Новгород шәһәренә килеп җитте. Аларны бирдә эшләүче татар җәмәгатьчелеге вәкилләре каршы алды. Алар яшьләрне борынгы шәһәрнең тарихи урыннары, бай музейлары белән таныштырдылар. Без күрмәгән шәһәрләрне күрдек. Бу татарча көннәре миңа дусларны бирде. Без һәр вакыт аралашабыз, кунакларга йөрибез. Яшьләр бик үзгәрә. Төрле төбәкләрдән яшьләр килә. Төбәкләр саны да арта безнең елдан ел. Әлбәттә, безне оештыручыларны ул сөендерә, куандыра. Бик глобаль проблемалар чишергә маташалар яшьләр. Шундый бик җитди, бик актуаль
темаларга сөйләшүләр бара. 29 тапкыр узучы татар яшьләр көндә катнашучыларның бер генә сәгатьтә буш вакытлары булмаса, бу кичкенә дә ялгыш булмас. Программа буенча татар яшьләр көннәрендә катнашучы төбәкләрдән килгән делегация җитәкчеләре һәр көнне кичке 9-дан төнге 11-гә кадәр үз төбәкләрендә тормышка ашыру чаралар турында мәртәбәле экспертлар һәм делегация җитәкчеләре каршында имтихан тоттылар. Егетләр һәм кызлар үз проектларында төбәкләрендәге иҗтимагый һәм сәяси тормышның нинди генә тармакларын күтәрмиләр. Тел өйрәнүдән башлап экологиягә кадәр. Әлбәттә инде татар милли хәрәкәтендә лидерлык мәсьәләсен дә читләтеп узмадылар. Лидер булу өчен күп кенә нәрсә җитми. Монда әлбәттә табигый критерийлар кирәк. Аннан соң гыйлем дигән әйбер, аннан соң яшьләр арасында булган абруй кирәк әлбәттә. Абруйны яулау өчен күп кенә гамәлләр эшләргә кирәк. Тарихыңны, телеңне белергә кирәк. Без һәр кич саен төрле бәйгеләр үткәрәбез. Төрле бәйгеләр үткәрәбез. Монда Идел моңы, биючеләр бәйгесе, шуннан соң менә бүген татар егете бәйгесе була. Татар егете бәйгесендә Әстерхан шәһәреннән Азамат Бердиев җиңеп чыкса, татар кызы конкурсында Самардан Фәрзәнә Мәхмүтовага тиңнәр табылмады. Теплоходта узган 5 көн дәвамында тагын бер кызыклы бәйге булды. Россиянең төрле почмакларыннан җыелган яшьләр үз араларыннан ел саен татар лидерын сайлыйлар. Яшерен тавыш бирү юлы белән 3 кандидат арасыннан иң күп тавыш җыеп, бу мактаулы исемгә Омск өлкәсеннән Найла Галиева җиңеп чыкты. Быел татар яшьләре көннәренә беренче тапкыр Кырым татарлары һәм башкорт дуслар да чакырылу иде. Әлбәттә, бу саралар бездә Башкортстанда ла охшаш үткәрелә, ул башкорт яшьләре көндәре, ләкин безнең сарага карата бездә ул астан үткәрелә. Ягъни астан яшьләр үзләре берләшеп төрле саралар үткәрәләр. Монда инде безнең миңа кызык булган хәле, ул өстән олы агайлар, хөкүмәт, олылар яшьләргә ярдәм итә. Иртәгәдән оештыручылар киләсе елда юбилейлы 30-нчы тапкыр узачак татар яшьләре көннәренә әзерлекне башлап җибәрәчәк. Анда төбәкләрдә катнашучылар да бик күп булыр дип көтелә. Казан, Түбән Новгород, Ярославль һәм Чабаксар шәһәрләреннән Рамис Сафин